Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Бүген язның 3нче көне. Яз сулышы көннән-көн ныграк сизелә, көннәр озыная. Бүген республикада бераз кар яучак, көндез һава температурасы -1, -6 градус салкын. Юлларда бозлавык саклана. Ял көннәрендә исә җылы ташак дип искәртә синоптиклар, көндезләрен урыны белән юеш кар фаразлана. Татарстанда коронавирус белән бәйле вазгыять тотрыкланды. Әлеге мәгълүматларны Роспотребнадзорда китерделәр. Дөрес, бер атна эчендә үсеш бар 18%-ка, тәүлеккә уртача 140 яңа очрак теркәлә. Барысында да сүз салкын тию буларак яки айрым билгеләрсез генә уза торган омикрон штаммы турында бара. Республикада кайбер чикләүләр саклана. Әйтик, мәктәпләрдә иртән кулларны зарарсызландырсалар, медицина оешмалары персоналы өчен битлек режимы һәм температураны үлчәү каралган. Татарстанлылар өчен мобиль кушымта эшләтеп җибәреләчәк. Анда ауга чыгучылар өчен электрон рөхсәтне рәсмиләштерергә мөмкин булачак. Май аенда ук Татарстанда аучылык дип исемләнгән система эшли башлый. Шул ук вакытта барлык аучылык җирләре дә исәпкә куела. Сакланып торган табигый зоналар саны артачак. Бүгенгә Татарстанда аларның саны 193, тагын икесе узган елда исемлекне тулыландырды. Әлеге система бик кирәк, чөнки республикада 2025 елда Кызыл китапның яңа версиясына хайваннарның яңа төрләрен дә өстәячәкләр. Узган ел аларны 5 районда теркәгәннәр. Шулай ук быел терлекләр катнашында юл транспорт һәлакәтен булдырма буенча көчәйтелгән эш башларга планлаштыралар. Татарстанда күп фатирлы йортларны күбрәк металл конструкцияләрдән төзергә планлаштыралар. 2010 елдан башлап республикада ел саен 3 миллион квадрат метрдан артык торак сафка бастырыла. Хәзер исә йортларны тимер каркас кулланып ясарга ниятлиләр. Бу икътисади яктан да файдалы булачак, чөнки Россиядә аларны җитештерү өчен зур мөмкинлекләр бар. Мондый конструкция куркынычсызрак һәм төзелешнең үз кыйммәте дә, эш вакыты да кими. Безнең Татарстан телерадио компаниясе Русфон хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген 5 яшьлек Настя Гармонова тарихы. Балада хроник саңгыраулык, уң колагына имплант куелган. Хәзер кыйммәтле дәвалану таләп ителә. 5 яшьлек Настя сүзләрне уң колагындагы имплант ярдәмендә генә ишетә. Хроник саңгыраулык диагнозын аңа тумыштан ук куйганнар. Мы надеялись, думали, все-таки подрастет, как-то все наладится. Без бу хакта ул тугач реанимациядә белдек. Үсә төшкәч барысы да җайланыр дип өметләндек. Ел дәвамында көттек, аннары диагнозы расланды. Настя нибары 880 грамм авырлыкта туган. Табиблар аны бик яхшы карасалар да, сәламәтлеге ныгымаган. 2 ел элек уң як колагына имплант куйганнар. Хәзер тернәкләндерүнең озак процессы башланган. Сурдолог, логопед белән индивидуаль дәресләр узарга кирәк. Где там бытовой шум, где разговорная речь, да, идет, Тирә-юньдәге тавышларны ишетер һәм аерыр өчен тернәкләндерү узарга кирәк. Курсы реабилитационных занятий позволят ей активировать общее развитие. Тернәкләндерү дәресләренең курслары аңа гомуми үсешне активлаштырырга, ишетү сәләтен һәм үз сөйләмен аңлауга ярдәм итә. Аның икенче колагына да имплант куярга планлаштыралар. Әлегә көчәйтелгән тернәкләндерү таләп ителә. Ул 725 мең сумга төшә. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәрергә була. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Яисә экранда күрсәтелгән QR-код буенча күчерергә мөмкин. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Татарстан мөселманнары исеменнән 2 машинага төялгән гуманитар йөкне махсус хәрби операция зонасында хезмәт итүче республика солдатларына илтеп кайтканнан соң нәзарәт кабат ярдәм җыены игълан итә. Ярдәм туплангач, аны якын арада мобилизацияләнгән солдатларга тапшыру ниятләнә. Исегезгә төшерәбез, Татарстан мөхтәсибәтләре хәзерге вакытта солдатларга хәләл ризык, кием һәм кирәк яраклар сатып алу өчен акча җыены дәвам итә. Акча җыены Диния нәзарәтенең Зәкат хәйрия фонды башкара. Шушы көннәрдә безнең Татарстан дәүләт телерадио компаниясе республиканың Диния нәзарәте белән берлектә вәгазь дип исемләнгән телевизион ачык конкурсын игълан итте. Аның максаты вәгазь жанрын популярлаштыру һәм татар телендә иң оста вәгазьчеләрне ачыклау. Конкурс шарты буенча без сезне, хөрмәтле телевизор караучылар, һәр җомга көнне вәгазь сөйләүчеләр белән таныштырып барырбыз. Бәйгедә ничек катнашырга? Бу турыда тулырак Мөршидә Җихан таныштыра.
Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Вәгазь телевизион ачык конкурсының нигезләмәсе белән безнең телерадиокомпаниянең ТРТ Сызыкча ТВ.ру сайтына кирип танышырга һәм гариза үрнәген йөкләп алырга мөмкин. Бүген нияткә багышланган вәгазьне Мөхәммәд Бикбаев сөйли. Хәерле сәгатьтә булсын. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барлык мактауларыбыз, бүтән галәмне юктан бар итеп тәрбия кылучы Аллаһ Раббыбызга булсын. Һәм күңел түреләребездән чыккан салават шәрифләребез, бүтән галәмгә рәхмәт дип җибәрелгән Аллаһның хак илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына һәм аларга ярырга тырышкан, барча булган мөмин мөселман кардәшләребезгә дә булса иде. Мөхтәрәм газизин кардәшләрем, Адәм баласының бу дөньяга бар итүнең бер сәбәбе ул да булса Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу. Аллаһ Тәгалә үзенең Коръән Кәримендә әйтә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун" ди. Мин кешеләрне һәм җиннәрне бары тик үземгә гыйбадәт кылсын өчен бар кылдым дип әйтә. Һәм инде шу вагазымда мин гыйбадәтнең асылы турында, гыйбадәтнең нигезе турында сөйләп китәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Иннамал аъмалу бинният" диде. Дөрестлектә бүтән гамәлләр ният белән билгеләнә. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Һәм кемнең һиҗрәте Аллаһ Тәгалә һәм пәйгамбәребезнең ризалыгы өчен булса, ул Аллаһ Тәгалә һәм пәйгамбәребезнең ризалыгы өчен булачак. ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Һәм кемнең һиҗрәте дөнья байлыгы яки хатын кызга өйләнеп булса, ул нәрсә ниятләде, шуңа ирешәчәк дип әйтте. Шушы хадистың бер шархын сөйләп китәсем килә. Ибн Мас'уд радиллаһу анһу әйтә: Умму Кайс кабиләсендәге бер хатынга бер егет өйләнмәкче була. Һәм инде ул хатын Мәдинәдә тора торган була, ә бу егет Мәккәдә. Һәм инде шушы хатын шарт итеп куя: "Менә Мәдинәгә күченсәң, мин сиңа кияүгә чыгам" ди. Һәм инде күбегез беләсез һиҗрәт вакыйгасын, кайчан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккәдән Мәдинәгә сахабаларга күченергә рөхсәт бирде. Һәм инде барлык сахабалар һиҗрәт кыла башладылар. Һәм инде шушы егет тәген башкалар белән һиҗрәт кылды. Ләкин дәгән аның нияте Аллаһ ризалыгы өчен булмады, ә менә шушы хатын кызга өйләнү өчен булды. Һәм инде Пәйгамбәрбез шул сәбәпле әйтте: "Иннамал аъмалу бинният" диде. Дөрестлектә гамәлләр ният белән билгеләнә диде. Ягъни җәмәгать чынлыкта бу хадис безнең динебезнең асылы булып тора. Һәм инде күпчелек безнең галимнәребез үзенең җыентыкларында китап башында шушы хадисны куя торган булалар. Имам Бухари үзенең сахих җыентыгында иң башында шушы хадисны куя. Имам Науави үзенең күп җыентыкларының башында шушы хадисны куя торган була. Һәм инде Имам Шафии шулай рахимахуллаһ әйтә: "Бу хадис ди исламның 3тән 1 өлешен алып тора" ди. Ягъни чыннан да җәмәгать Коръән хуҗҗатун лак ау алейк булган шикелле, кыямәт көнне дәген безнең ниятебез безнең яклы яки безгә каршы булачак. Әгәр дәген без үзебезнең гамәл гыйбадәтләребезне Аллаһ ризалыгы өчен кылабыз икән, хәтта гади гамәл булсын. Әгәр дәген син йокы алдыннан ниятлисен икән, зикрләр кылып, тәһарәтләнеп ниятлисен икән, "И Раббым, менә мин йоклыйм, көч алам, тәһәҗҗүд намазына, иртәнге намазга торырга" дип шу ният белән ятасың икән, син һәр бер минут, һәр бер секунд өчен гыйбадәттән китәчәк. Яки башка мисал, әгәр дәген син ашарга утырасың икән, һәм инде бисмилла әйтеп, хәләл ризыкны кабасың икән һәм ниятлисен: "И Раббым, менә мин шу ризыкны ашап, көч алам, көч җыям һәм синең юлыңда тырышачакмын" дип шу ният белән ашыйсың икән, син һәр бер капкан ризык өчен әҗр алачаксың. Ягъни яки икенче, киресенчә, әгәр дәген без гамәл гыйбадәтләребезне кеше күрсен өчен, кеше мактасын өчен кылабыз икән, Аллаһ Тәгалә бер гамәл гыйбадәтебезне дә кабул итмәячәк. Бер мәшһүр хадисны китерәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Җәһәннәмгә иң беренче атылучы кешеләр, җәһәннәмне яндырып җибәрүче кешеләр 3 кеше булыр" диде. Беренче кешене китерерләр. Аллаһ Тәгалә ул кешедән сорар: "И кылым, син минем ризалыгым өчен нинди гамәл гыйбадәт кылдың?" Һәм ул кеше әйтер: "И Раббым, мин бу дөньяда гыйлем алдым һәм шу гыйлемне башкаларга тараттым" дияр.
Ягъни иң фазилатлы гамәл, Пәйгамбәрбез әйтте, сезнең иң хәерлегез кем Коръанны өйрәнә һәм башкаларга өйрәтә диде. Валакин дигән Аллаһ Тәгалә әйтер, юк дияр. Син шушы гыйлемне һәм Коръанны өйрәндең һәм башкаларга тараттың, фақат сиңа галим дип әйтсеннәр өчен дияр. Сине мактасыннар өчен дияр. Ыргытыгыз аны җәһәннәмгә. Икенче кешене китерерләр. Ул кешедән Аллаһ Тәгалә шулай ук сорар: "Син минем ризалыгым өчен нинди гамәл гыйбадәт кылдың?" Һәм ул кеше әйтер: "И Раббым, син миңа байлык нигъмәтен бирдең, һәм мин шушы байлыкны башкаларга тараттым" дияр, фәкыйрьләргә тараттым дияр. Шулай ук иң фазилатлы гамәл, Пәйгамбәрбез әйтте, кем дәген кем мискинне ашата һәм киертә, Аллаһ аңа җәннәт вәгъдә бирә диде. Валакин дәген Аллаһ Тәгалә әйтер, юк дияр. Син байлыкны фәкыйрьләргә тараттың, фақат сиңа юмар дип әйтсеннәр өчен, сине мактасыннар өчен дияр. Ыргытыгыз аны җәһәннәмгә. Өченче кешене китерерләр. Аллаһ Субхана ва Тәгалә аннан шулай ук сорар: "И кулым, син минем ризалыгым өчен нинди гамәл гыйбадәт кылдың?" Һәм ул кеше әйтер: "И Раббым, мин синең юлында көрәштем һәм шәһид булып үлдем" дияр. Ягъни шулай ук Пәйгамбәрбез әйтте, иң изге үлем ул шәһид үлеме диде. Валакин дәген Аллаһ Тәгалә әйтер, юк дияр. Син көрәштең һәм үлдең, фақат сиңа батыр дип әйтсеннәр өчен, сине мактасыннар өчен дияр. Минем ризалыгым өчен кылынмады ул. Ыргытыгыз аны җәһәннәмгә. Һәм аны шулай җәһәннәмгә атырлар. Ягъни, мөхтәрәм кардәшләрем, әгәр дәген без шушы кешеләрнең гамәл гыйбадәтләрен карасак, тышкы яктан алар иң фазилатлы гамәл белән шөгыльләнделәр. Гыйлем алып, гыйлемне тарату, байлыкны фәкыйрьләргә тарату, Аллаһ юлында көрәшү иң фазилатлы гамәл. Валакин дәген аларның йөрәгендә кимчелек булуы сәбәпле, аларның ниятләре дөрес булмау сәбәпле, Аллаһ Тәгалә бер гамәлен дә кабул итмәде. Һәм инде шуңа да, мөхтәрәм кардәшләрем, һәр гамәл гыйбадәтебезне Аллаһ ризалыгы өчен кылып, һәм инде ахыргы урыннарыбызны җәннәт бакчаларында кылса иде. Шу вагызым белән иң беренчедән үземгә вагызланырга, аннары сезгә дә вагызланырга насыйп әйләсә иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Бүген студияга кунакка Россия һәм Татарстанның халык артисты Ринат Таҗетдиновның килүе көтелә. Ә мин Чулпан Амири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.